Рәхмәт дисәм әйтер кешем юк, әйтсәм генә әти-әнигә, алар мине дөньяга тудырган, ник тудырган һәм нигә шул турыда сөйлим мин менә. Бер җәмгыять мине үз итмәде, бер хаким дә кышып үпмәде, кемгә куеп сөйлим башкаемны, моң-зарымны, сагыш үпкәмне. Гомер буе шуышырга язган, очар өчен канат бирмәгән, сүзләр өчен генә мөгез куйган, ахыры миңа Ходай тәгаләм, шагар өчен тел кигерткән миңа, тик сүземне зәһәр итмәгән, агы түгел бал чыгара белгән телем әлдә минем кипмәгән. Күзләрем дә минем бүтән төсле, ак дисәләр күрәм караны, кара төсләр ак булмый бит инде, ник аларча әйтим мин аны? Мин яратам горур басып йөреп, бәреп кереп, түргә узуны мин хөр күрәм, дөреслекне әйтеп, егетләрчә фикер язуны, югайтсыннар алай йөрмә дип, тәртә ватып, арба җимереп, рәхәт мәллә яшәү камыт киеп, мүкләк сыер кебек җигереп, югайтсыннар, акыл өйрәтсеннәр, я син шулай нәрсә кырдың дип, мин әйтермен туры сүзем белән, вөҗданымны саклап калдым дип, югайтсыннар күп күрәсең дип, күрәбез шул сукыр түгеллә, нигә ничек газиз халкыбызның күзләреннән яше түгелә, без әйтәбез башка төсле итеп бәхет түгел итү хакимлек, хаким булып үз халкыңның бәхете булмау бик зур фәкыйрьлек, без әйтәбез башка төсле итеп без ут янарбыз да сүнәрбез, без шуышкан инде шуышырбыз, ә сез менә безсез нишләрсез, сез очарсыз бөек болытларга һаваланып күктә йөрисез, ни кыланып йөрсәгез дә өстә барбер кайтып гүргә кересез. Рәхмәт дисәм әйтер кешем юк, әйтсәм генә әти-әнигә, минем сүзләрне хуплардай ярый, сез бар әле, әлегә.